Rayonda atчет җыелышлары дәвам итә. Үткән җомга көнне Түбән Чүреккүл авылының социаль-мәдәни үзәгендә районның алдынгы хуҗалыкларының берсе булган Куйбышев исемендә кооперативта коллективның бердәм катнашлыгында отчет җыелышы узды. Төп доклад белән хуҗалык рәисе Вадим Авзалов чыгыш ясады. Вадим Хәлил улы билгеләүенчә, хуҗалык өчен узган ел уңышларга бай ел булды. Югары Чүреккүл авылында Израиль технологиясе буенча 1200 башка исәпләнгән сөт комплексының беренче этабы тәмамланып, октябрь башында комплекска 320 баш нәселле маллар кертелеп, үз эшен башлап җибәрде. Һәр яңа кайткан мал 24,4 литр сөт белән сөендергән. Моның нәтиҗәсендә кооператив дәүләткә евростандарт сыйфатлы кыйммәт хаклы сөт сатуга иреште. Хуҗалыкта 1867 баш эре мөгезле терлек исәпләнә. Ел дәвамында 25600 центнер сөт, 2111 центнер ит җитештерелгән. Бер сыердан уртача 4700 кг сөт савылып, уртача бер баш малдан 655 грамм тәүлеклек арты, 720 баш бозау алынган. Хуҗалык ел дәвамында 25-30% көтүне яңартуга ирешә. Маллар 100% белән ясалма орлыкландырыла. Басучылыкка килгәндә узган ел мул уңыш белән сөендергән. Һәр гектардан 27,3 центнер уңыш алынып, тулай җыем 106600 центнер тәшкил итте. Гомумән алганда кооператив елны 52,8% рентабельлек белән тәмамлады. Бүгенге көндә кооперативта барлыгы 99 кеше исәпләнә. Барлыгы отчет елында 208 миллион 370 мең сумлык продукция җитештерелеп, шуннан 124 миллион 643 мең сумлык сатылып, рентабельлек 52,8% тәшкил итте. 62 миллион 673 мең сумлык ашлык сатты. 49 миллион 681 мең сумлык сөт сатылды. 9 миллион 683 мең сумлык ит сатылды. Эш хакы түләре өчен 5 миллион 27 мең сум тотылып, уртача айлык эш хакы 21100 сум тәшкил итте. Отчет җыелышында төп докладчы чыгышын баш агроном Искәндәр Авзалов, баш инженер Рәмил Галләмов, баш зоотехник Олег Галяжев тулыландырды. Һәр берсе үз тармагы торышы белән таныштырды. Баш бухгалтер Лариса Мортазина хуҗалыкның 2021 елга үсеш һәм финанс планын тәкъдим итте. Җыелышка чакырылган кунак муниципаль район хакимиятенең икътисад, сәүдә һәм эшкуарлык бүлеге башлыгы Эльза Закирова авыл хуҗалыгы министрлыгы линиясе буенча тормышка ашырылучы авыл территорияларын комплексы үстерү дәүләт программасы белән таныштырды. Җыелышта район авыл хуҗалыгы идарәсе начальнигы Эльдар Набиев катнашып, чыгыш ясады. Районда хуҗалыкның алдынгылар рәтендә баруын билгеләде һәм намуслы хезмәтләре өчен Куйбышевларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Алдынгы хезмәткәрләргә механизатор Азат Абзаловка, водитель Рәсил Камаловка, район хакимиятенең механизатор Азат Гайраевка, машина белән сыер сау операторы Гөлшат Акрамовага, район авыл хуҗалыгы идарәсенең баш агроном Искәндәр Авзаловка, Башкортстан Республикасы авыл хуҗалыгы министрлыгының почет грамоталарын, истәлекле бүләкләрен тапшырды. Җитәкчелек тарафыннан югары производство күрсәткечләренә ирешкән комбайнерлар Данис Азегамов, Василий Собор, механизатор Анфир Шамуратов, водитель Халид Рахманов, машина белән сыер сау операторы Рания Рахимова, терлекче Илдус Тимеров кооператив идарәсенең истәлекле бүләкләренә ия булды. Шулай хуҗалыкта эшләүче бар хезмәткәрләр акчалы премиялар белән тәбрикләнде. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.